Яңа сәхифәне тәкъдим итәргә ашыгабыз. Моңлы сандыгыбызда нинди генә көйләр, уен кораллары, кызыклы мәгълүматлар юк. Сәхифә алып баручысы Руслан Габитов бүген Курай моңнарын җиткереп, кызыклы мәгълүмат белән дә уртаклашыр. Руслан, рәхимет, сәхифәңне башларга вакыт җитте. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Бүген без халкыбызның яраткан һәм сакланып калган музыка уен коралы турында сөйләшәбез. Нинди уен коралы дисезме? Бу сорауга бергәләп җавап эзләргә тәкъдим итәм. Мин сезгә шул уен коралы турында табышмак әйтәм, ә сез шуның җавабын эзләрсез. Килештекме? Авызы бар, теле юк, тавышы бар, сүзе юк. Бу нинди уен коралы? Әйдәгез, тагын кабатлыйм. Авызы бар, теле юк, тавышы бар, сүзе юк. Әйе, дөрес әйтәсез, бу Курай. Курай борынгы тынлы уен коралы. Бүгенге көндә безгә татарлар уйнаган 3 типтагы Курай мәгълүм. Хәзер үзем яратып уйный торган 3 тип Курай белән дә таныштырып китәм. Кыска Курай, аны башкача сыбызгы Курай, җиз Курай, татар Курай дип тә атарга була. Икенче тип Курай, кепшә Курай. Бу Курайны кырлы Курай, аның төрен билгеләр өчен, нинди Курайда уйнавын әйтер өчен башкорт Курай дип тә әйтәләр. Өченче тип Курай ул дуслар. Бу Курайның барлыгы турында күп кеше белмидер дә, тавышында ишеткән юктыр. Бу Курай Нугай Курай дип атала. Ни өчен Нугай Курай? Чөнки безнең татарларның тамыры Нугайлар белән бер. Һәм инде анда Нугай татарлары уйнаганнар. Әлбәттә, төркемнәрнең, типларның арасында Курайларның төрләре бик күп. Алар материал буенча да, музыка тишегенең саны буенча да аерылып тора. Булар турында һәм Курайларның төркемнәре буенча без аерым сәхифәләрдә очрашабыз һәм якыннанрак танышырбыз. Һәр сәхифәдә традиция буенча без берәр уен коралында уйныйбыз. Бүген Курай темасы. Шуңа бүген Курай тавышын ишетерсез. Махсус Курайда уйнап күрсәтер өчен мин биргә профессиональ музыкантны чакырдым. Ул үзе музыкант та, Курай укытучысы да һәм шибәр дә. Ләйсән Гәрәева. Исән беләсән. Әйдә инде үзең яраткан берәр көйне уйнап күрсәт. Ай, рәхмәт Ләйсән. Рәхмәт. Матур бит. Килешәсез бит, дуслар. Бүгенге көндә бу кыска Курайлар үзенең почетлы урынын алды. Курайда күп коллективлар уйный, төрле чараларны Курай тавышы бизи. Бу матур уен коралының үсешен туктатмаска, ә киресенчә үстерү безнең бурычыбыз. Курай безнең яратып уйный торган уен коралының берсе. Шуңа да без башка сәхифәләрдә кыска Курай темасына кабат кайтырбыз. Шуның белән, дуслар, сәхифәне төгәлләрбез. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк, ди халык мәкале. Үткәннәрне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.